Керекес авылында яшәүче Әмир Вазагиев остаханәсендә эш иртәдән башлана. Кышын канатлы дусларга җимлекләр ясап сөендерсә, хәзер сыерчыкларга оя әзерли. Градусные пила, тоже строгальные, приза, сверление, санукаралар шикар күп. Әмир абый иртәдән кичкә кадәр остаханәсендә берсен шомарта, икенчесен ясый. Станок тавышының тынып торганы юк. Төнлә торып яраткан шөгылен кулына алган чаклары да бар. Benim özümden özelden seriyası kile. Ben bana neler materyal alıp kaytam innan utunga kalmaydı niye? Bitersin diyorlar kırdı bitiremeye bile keyine zafarga tekle. Kiş bilen kırıp oturgasen de güzel item min arabla. Runda koyup koyan da kile item niter runda. Onun işi yok bana özümen indi. Kadın da şöyle yarattı ağaç için. Masörskaya gelip kırada ağaç istedip. Җимлекләр кыш уялары гади генә түгел, бизәкләп, сырлап эшләнгән, һәр кайсы үзе бер сәнгать әсәре. Минем эшләрем кешегә файда китерсә, үзе куаныч ди уста. Аның бер эше икенчесен кабатламый, һәр кайсы үзенчәлекле. Һәр детальне ясау күпме тырышлык һәм вакыт таләп итсә, аларны ябыштырып беркетү үзе аерым шөгыль. Күбесе ручной инде монда вакышлар ул. Ана утырам инде кишләрен шунда. Клейтеп, нитеп шунда. Төнләрендә торып утырамалым карватта башка тегене килә дә булай эшләсәм ничә булат, тегеләр эшләсәм үзгәртүләр не буенча инде. 35 ел элек шәһәрдән Кәрәкәскә күченеп кайтып, бабасы нигезендә үзе яңарта ул. Йорт эчендә дә күп әйбер агачтан эшләнгән. Аның заманча итеп бизәкләр уеп ясалган сандыклары инде күп өйнең бизәге. Әмир абыйның агач эшенә хирыслыгы бабасыннан килә, хәзер исә үз ныкларына кечкенә өстәл, урындыклар, комод сандыклар ясап куйган. Вазагиевлар ихатасында һәр сыерчыкка аерым йорт. Ояларны оста 2-3 ел сайын яңартып тора. Булар яңа партия минем үткән яз көннән алган, барсына да килделәр. Сыерчыклар яладылар, мала чардылар. Хезмәтен һәм бәхетен авылда тапкан Әмир Вазагиев осталыгына сокланмый мөмкин түгел. Киләчәктә дә илһам һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.